Хәерле кич, эфирда Мөслим телевидениесе, сез бездә кунакта сәхифәсен карыйсыз. Мәктәпләрдә тагын бер уку елы төгәлләнде. Чыгарылыш класс укучылары кулларына өлгергәнлек аттестаты алды. Балалар җәйге каникулларда. Аңлагансыздыр сөйләшүебез мәгариф темасына булыр. Кунагыбыз мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Тимофеевич Демидов. Хәерле кич, Рафаэль Тимофеевич. Инде мәктәпләргә нәтиҗә гадәттә, мәктәпләрнең эшчәнлегенә нәтиҗә ул ясала нәкъ менә дәүләт имтиханнары буенча. Дәүләт имтиханнары ничек үтте һәм нәтиҗәләр нинди? Сөенерлекме? Хәерле кич. Инде чынлап та уку елы тагын бер уку елы үтеп китте. Имтиханнарда бик уңышлы үтте дип әйтсәк була, чөнки инде безнең менә күпчелек предметлардан безнең инде нәтиҗәләребез яхшыра, елдан-ел яхшыра инде 4 ел менә математика буенча, рус теле буенча, югары бал җыючылар буенча безнең инде яхшырадан яхшыра. Бу инде даже математикадан без инде республикадан да узып киттек. Рус теле белән инде 1-2 ел 70 балл тирәсендә тора иде, хәзер инде 73-тән артып китте бу ел. Әйбәт нәтиҗәләр дип әйтәсе килә. Әле безнең элекке бала күбрәк чыкса да, бала 11 класска әзрәк кала иде. 50 бала, 48 бала кала башлаган инде. Безнең елдан елга балалар 10-11 класска хәтле күбрәк кала. Ул инде безнең аңлата, без дөрес иттереп ата-анага, дөрес иттереп балага аңлатганыбызның егәнең кирәклеген һәм инде ничек бирергә кирәклеген. Инде менә бу ел безнең 70 бала бирсә, икенче елга инде без инде көтәбез 100-дән артык бала безнең уже егә тапшырачак. Һәм бу ел югары бал җыючылар да күп дип беләбез мәктәптә. Шул ук вакытта медалистлар да аз түгел. Әйе, әлбәттә безнең инде күп дигәндә 28-27 югары балл нәтиҗәләр булса инде, бу ел алар 43-20 балабыз медальле булды. Инде ул безнең республикада иң югары күрсәткечләрнең берсе, чөнки инде 70 баланың 20 баласы медальле булу безгә бик куанычлы. Һәм инде аларның әле 23 бала иде, претендентлар дип без медальгә. Шуның өчесенә төшеп калды. Шунысы куандыра. Значит, без дөрес иттереп билгелибез, балаларны дөрес иттереп әзерлибез, һәм инде күпертелгән билгеләр куймыйбыз. Быелгы уку елы рухи әхлакый үсеш елы кысаларында үтте. Менә бу рухи әхлакый үсеш елы мәктәп эшчәнлегендә, гомумән укытучыларның планнарында ничек чагылыш тапты? Дөресен әйткәндә инде ул безнең эш һәр вакытта барды, дәвам ителде, ләкин ул системага салынмаган иде. Без инде аны күбрәк эшлибез хәзер системага салу өстендә. Дөрес иттереп һәм инде бер укытучы бер төрле аңлатса, икенче укытучы икенче төрле аңлатса, без аны хәзер инде камилләштереп, ничек бергә, ничек булырга тиешлеген күрсәтәбез. Шуның белән генә инде без кыенлыклар килеп чыккандыр, ләкин инде әкренләп кенә без аны җиңеп барабыз һәм инде эшчәнлек көннән-көн әйбәтләнә. Ул инде планнарга, бөтен мәктәпнең планына кереп җитте. Ул инде һәр айга 2 тапкыр класс сәгатьләрдә шуңа гына багышланган бер тематика белән инде безнең инде осталарыбыз, укытучыларыбыз кем әйбәтрәк бу әйберне белә, алар инде шулар тарафыннан әзерләнгән материаллар белән эшлибез. Мәсәлән, Рушад Җәләловичның укулары оештырылды һәм әхлак тәрбия дәресләре бар дип гайшлам. Әлбәттә, әхлак дәресләре үтә безнең. Ансы инде күпчелек мәктәпләрдә кайсы мәктәп үзенең юлын таба, гимназия шикелле безнең Рушад дәресләр дип без инде күз алдына китерәбез инде. Инде ул бик отышлы булды дип әйтәбез. Балаларга читтән килгән галимнәр белән, читтән килгән үзебезнең авылдашлар, якташлар белән, тәҗрибәле якташларыбыз белән инде чынлап та кызыграк сөйләшергә, уңайлырак. Инде ул менә шушы тәҗрибәне аңлап, кирәклеген тап, инде бу ел алар белән Патшевный садига бараларның балалар бакчасы бар. Күбәләп алар да инде бу ел шушы Рушад дәресләренә күчәбез дип, Рушад Җәләлович белән безнең инде аңа бик зур рәхмәт, аның белән безнең сөйләшүләр бар. Рухи әхлакый үсеш елы игълан ителүдән тыш, әлбәттә безнең нәкъ менә шул юнәлештә 5 еллык ведомствора программасы да кабул ителде һәм әлеге программада мәгариф өлкәсенең үз юнәлеше бар дип беләбез. Ул тәрбияле бала ышанычлы киләчәк дип атала. Менә әлеге юнәлеш кысаларында нинди проектлар эшли һәм гомумән ул ничек тормышка ашырыла? Дөресен әйткәндә инде 5 еллык дигәч ул безгә бик уңайсызрак ул 5 еллык дигән сүз. Чөнки безнең инде тәрбия эше балалар бакчасына кергәннән инде мәктәпне бетерү белән дәвам итә. Даими. Әйе. Безгә инде шуңаны 5 еллык пока кабул иттек, ләкин ул безнең инде барачак мәктәптә 11 ел буена балалар бакчасында шушы 2 яшьтән киреп 7 яшькә хәтле барачак. Инде без ул эшне нәрсәдән үзебезгә менә именно шу проектны алганыбызны без инде атадык Мөслим кыннары дип. Нәрсәдән шушы
килгәнен аңлатып китәс килә. Безнең сез дөрес әйттегез, мәктәпне бәялиләр экзамен нәтиҗәләре буенча, ГИА нәтиҗәсе буенча. Инде аның тәрбия буенча кем бәяли, ничек бәяләргә, нинди аның критерийлары бар, ансын бер кеше дә әйтми безгә. Министерствода, әлбәттә, дәүләттән дә инде безнең андай критерийлар юк иде. Без шуңа үзебезгә критерийлар куйга булдык. Ул критерийлар инде һәр елныкын нинди нәтиҗә ясап, һәр ступень буенча без аны инде значок дигәндә, инде ул аның төрлечә булырга может, без аны шуның белән бәйләп барырга булдык. Бала нинди булырга тиеш хәзерге тормышта? Әлбәттә, без аны үзебез дә бөтенләй аңлата алмыйбыз әле, ләкин менә шушы башладык, шушы эшне шундый форматта балалар бакчаларында безнең ул барачак инде үзең туган ягыңны ярату, үз туган ягыңны белү буенча, табигатыңны белү буенча, шәхесләреңне белү буенча башланды. Инде без аның быел менә беренче кышлары бар дибез инде балалар бакчасы быел тулысынча безнең ул тестларны, ул әңгәмәләр белән алынды. Инде уңышлы гына биреп, безнең алар бөтенесе шушы беренче класска значоклар белән киләр. Без мөселманнар значогы белән, мөселман школлар значогы белән киләчәкләр. Инде һәр ступень буенча, башлангыч ступень, урта ступень буенча безнең уже программалар бар. Алар инде хәзер мәктәпләргә җиткерелә, мәктәпләр белән бергә без аны эшли башлыйбыз дибез инде. Бала без нәрсә алдык аның эшенә? Беренчедән, бала ниндидер шөгыль өйрәнергә тиеш. Ул нәрсәдер белергә тиеш. Нәрсә белән кызыксынырга тиеш. Әйтәләр бит, бу баладан бер качакта сүз чыга, бу баладан бер yerдә чыкмый инде, моннан толк юк дип рус әйткәндә. Ләкин алай дөрес түгел. Балалар һәр вакытта һәрберсе нәрсә булса да сәләтле. Менә укытучыларның, тәрбиячеләрнең задачасы инде ул сәләтне ачырга. Ул җырлый белергә тиешме, спорт белән шөгыльләнергә тиешме, яки ул ниндидер белем алырга тиешме. Менә шушыларны без беренче елларына мәктәпләрдә шуның белән шөгыльләнәчәкбез. Инде аннан соң инде 2нче классларда, 2нче класс, 3нче классларда biz аның үстендә дәвам итәчәкбез һәм инде аны үстерәчәкбез ул шөгыльләрне аларның. Инде гаилә белән эшләнү җитми дибез инде безнең инде шуңа башлангыч этапта да һәм инде урта этапта да без гаиләләр белән эшләнекне аерым еллар куйдык. Еллар буена шушы гаиләләр белән эшләчәкбез. Инде без аны шушы авыр балаларның авыр вакытында, мәктәпкә кергән вакытларында карыйбыз инде һәм инде переходный возраст дибез. Шул вакытта да без гаилә кырында булсын дип, янында булсын дип шушы планга кертәбез. Шулай инде үзеңнең тарихыңны бил дигән, белмәсәң киләчәк юк дигән сүз дә бар бит әле. Безнең шәҗәрә агачларын өйрәнү буенча аерым эшне башлыйбыз. Хәзер менә әле күптән түгел үткәргән конкурс шәҗәрә агачлары. Балалар белмиләр үзләренең буыннарын, үзләренең әти-әниләрен, бабаларын даже белмиләр. Инде мин теге ерак бабаларына әйткәндә сүз әйтмим. Шуңа инде без хәзер башласак бу эшне, әле соң түгел, без инде әле нәтиҗәгә киләчәк, без әле 7 буынны белү, 4-5 буыннан соң гына беләчәк без әле. Ләкин без шуны башларга тиеш. Тагын бер буын соңарсак, тагын бер буын соңрак башлак. Калган инде эшләр буенча, спорт буенча, шул әйтәм инде, музыкаль кораллар алу буенча, үстерү буенча, менә санап караган безнең райондагына мәктәпләргә әле без санаган гына безнең эшләгән кешеләргә белүче генә әйттеләр, менә мин 25 ел эшлим, безгә бер тапкыр да әле музыкаль инструмент мәктәпкә кайтканы юк диде. Менә шушының өстендә эшләргә тиешәбез, тырышабыз инде без, байтырга тырышабыз һәм инде кайсы бер авыллар гел гармончылардан тора иде. Хәзер анда бер гармончы табып булмый. Яки курайчылар, безнең курай үзебезнең битендә гербта да бар, без аның өстендә эшлибез. Герб табылгач бөтен бала да бәлки әзрәк сәләте булса да уже курайда эшләргә тиеш. Ул мәктәпләрдә эшли башланды инде баек, бәлки табын әйтергә булар. Безнең инде интернат мәктәптә дә шундый ук эш башланды. Ул кирәкле эш, бик матур эш дип саныйм инде. Менә сез тамгалар бирелә һәрбер буынны, һәрбер баскычны үткән саен дидегез. Әлегә бу тамганы бары балалар бакчалары гына алдымы? Әйе, әлбәттә. Без бит аны һәр ни аша, менә бу балалар беренче безнең әйттем бит кышларыбыз, алар менә беренче класстан хәзер 4кә килеп биткәч, 4не бетергәндә алар икенче тамганы ачаклар. Инде ярты юлдан без эшне башламаска дигән, ләкин эш бүтән ниләрдә дә эш барачак. Хәзер бер класста бердән алып 11гә хәтле безнең
ул эш барачак. Рафаэль Тимофеевич, менә сез программа буенча сөйләгәндә, балаларда патриотик тәрбия бирүне, киң кырлы шәхес тәрбияләүне күздә тота дидегез, шундый бурычлар куела программа кысаларында. Менә бу эш тормышка ничек ашырыла, максатка җитү өчен нинди чаралар күрелә? Менә шул туган ягны яратып кенә балада туган ягны яратыр булмый бит әле. Туган як яратыр өчен анда аның яраткан әйбере буларга тиеш, яки аңа йөрәгенә кадерле нәрсәдер буларга тиеш. Шуңа без әти-әниләрен, бабалар турында әйттем инде, шәҗәр агачлары, аларның тормышлары турында сөйләп киттем. Әлбәттә, менә бәләки генә бер мисал. Biz bu yıl 11. klasslar bilen çıkarış klas aliyasını җибәрдек. Ул балаларга ул агач якын булырга тиеш, чөнки аларны үзе тоттылар, үзләре үстерәләр. Ул аның кайтып, менә минем монда бит әле утыртылган агачым бар дип, уже менә бер генә шушындый мисал әйтәс килә. Шулай әкренләп кенә без инде шундый эшне алып барып, үзебез шушы яратуны яратуга китеребез дип уйлыйбыз инде. Һәм ул агачны карап та торырга тиештер инде, суда сибәдер. Әлбәттә, үзең эшләгән эшне бит аның бит нәтиҗәсен күрәс килә. Аның үскәнен, аның бәлки шул вакытта 5 елдан соң килеп очрашырлар шул агач янында, үсте микән, юк микән. Әле анысы бер без бит әле ул агачларны алар үзләре теге һәр вакытта карап тормаячаклар укып бергәч инде. Алар ул агачларны тапшыралар 1 класс балаларына быелга. Шулар белән бергә, алар белән очрашып, сез агачны карадыгызмы? Менә без укыганда шундай идек, очрашулар булып, шушы кире безнең туган якка мәхәббәтне үзмәс өчен аның белән аралашып тора кирәк. Шушы аралашуда, менә шунда да аралашуда булачак дип без көтеп торабыз инде. 21 гасыр гаиләсе проект эшләп киләсез дә, менә әлеге проектка да киңрәк тукталып тигәле. Ул дәвамлы булачакмы әле беренче бәйге генә үтте? Киләсе елларда да дәвам итәчәктер дип беләбез. Без инде бу дәврдә, мәсәлән, безнең Мөслим йолдызлары проекты бик уңышлы гына эшләп бара. Хәзер менә үткән ел гына без башладык гаҗәеп балалар проектын. Инде менә алар бит барсы да шушы бала сәләтен ачу өчен, бала белән эшләү өчен, баланы күрү өчен һәм аның азрак кенә шушы туган якка мәхәббәтен дә үстерү, Мөслим йолдызы белү, ул бит Мөслим кешесе сүзе өстендә калган һәр вакытта аның белән. Инде менә бу гаиләләр белән эшләүнек, шул хәтле ул гаиләләр яратып, шул хәтле туганнары белән, балалары белән, коллективлар белән килделәр. Аларның күзләренә карап, менә карап торасың, алар яшәйләр, чынлап та яшәйләр. Алар чынлап та гаилә, алар бердәм. Инде монда инде безнең 7 генә гаилә бу ел катнашты, ләкин инде без 2нче елга максат куябыз. Инде безнең ул гаиләләр 50-100 булырга тиеш дип инде. Бүлектән генә сүз тормый. Аларның һәр вакытта менә без күңелле стартлар үткәрәбез, яки бүтән төрле ата-аналарга чара үткәрәбез. Алар ата-ананы чакыра белергә кирәк, һәм аны җәлеп итәргә кирәк. Беренче вакытта авыр булды әлбәттә. Хәзер инде алар рәхәтләнеп киләләр. Бу проект безнең алып барачак әлбәттә. Чөнки без аларны ул гаиләләрне күрсәтергә тиеш. Шунда ук әле бу бәлки генә форматта, бәлки генә залда үтте, ләкин ул үтәргә тиеш зур стадионнарда, зур залларда, анда күрергә тиеш аны яртым симпат булмаса да, инде менә шушы балалар күрергә тиеш. Булачак гаиләләр күрергә тиеш аны. Һәм инде без анда күрергә телибез яшь гаиләләрне, менә бүген, кичә, бу елны тормыш корганнарны. Габдулла Тукай исемле йөртүче Мөслим урта мәктәбе киләсе уку елыннан яңа формада эшли башлаячак дип ишеттек. Бу нинди максаттан эшләнә һәм гомумән мәктәпне тагын нинди үзгәрешләр көтә? Әйтеп киткәнчә инде без бер урында тормыйбыз. Без яңа сулар эзлибез, эзләнәбез. Ничек тагын безнең балаларыбызны беренче сәләтен ачарга, икенчедән аларның ничек тә белем сыйфатын күтәрүсендә эшлибез. Инде менә шушы проектларны без быел Тукай мәктәбендә эшләп карарга булдык. Беренчедән ул безнең татар телен өйрәнү турында без күп сөйлибез. Татар телен ярату, туган телен ярату турында күп сөйлибез, ләкин эшләр ул яктан безнең бик әз иде. Чөнки атана каршы татар телендә, туган телендә укытырга дип әйтә идек. Мин үзем дә аңа ышанган идем әлбәттә, шулайрак дип. Ләкин инде ата-ана белән сөйләшә башлагач, үзем чыктым балалар бакчаларына, бөтен 5 балалар бакчасында ата-ана җыйнасында катнаштым. Атарга аңлаткачтан бала ана телендә беренче белемне алырга тиеш икәнен, аларга биргәчтен соннарны, аларга күрсәткәчтен ниндидер примерларда, менә үзебезнең менә Тот бүләр мәктәбе безнең татар телендә укый.
Практически 10-нче классқа хәтле татар телендә укый, инде терминнар шәберле кайсы бирләре, ләкин татарча укый. Инде анда менә 2 елдан рәттән инде менә азакынчыларына әйткәндә, аларның белем сыйфаты бик югары. Әле үткән елны гел беренче районда алдылар. Әйтәсе килә, Михайловкада былтыр үткән елны бетерде безнең укучыбыз, иң югары баллар шунда тоже иде. Ләкин ул рус мәктәбендә укыса татар булып, ул беренче белемне алган баланы мәктәбендә, татар мәктәбендә, шулай булгач ул аңа гел дә комачыламаган укырга. Менә шушыны ата-аналарга аңлаткачтан, алар инаналар, әлбәттә кирәк икән. Менә ул татар классларын ачабыз дигәчтән, без башта миңа курыкканнар иде. Бер балагызда туган мәктәбендә калын, бөтенесе күчеп китә, бүтән мәктәпләргә дип. Юк, 2-3 бала китте, әлбәттә чынлап та рус телендә укый, рус ата-аналы бала китте дә, берсе инде әрмән баласы алып китте баласын. Битте калганнары күпчелеге шунда. Шулай булгачтан бу инде дөрес аңлатмаудан яки аңлатырга теләмәүдән генә килеп чыккан әйберләр, без инде бу эшне дәвам итәчәкбез. Инде быел булмаса да 2нче елга без инде һәр мәктәпкә таләп куярга тырышачакбыз, татар класслар ачырга. Ягъни менә бу үзгәреш гыйбарәт бары шул татарча укудан гына, башка үзгәрешләр булмаячак. Булачак әлбәттә, әлбәттә сөйли башладым. Икенчедән без инде яңа идеялар белән йөрибез һәр вакытта да. Мәктәп укытучыларының креативлыгын ачсаң, алар бик креатив кешеләр. Инде менә яңа төрле парт карап кайтырга булдык Тукай мәктәбенә беренче классларга. Мин инде литератураны укыганнан соң бер нигә сонара килеп чыктым. 20%ка хәтле безнең белем сыйфаты арта икән шушындый партларда укыганда. Инде бу безнең Мәскәү өлкәсендә бик күп булган иде. Инде хәзер чит илләрнең берсе безнең инде Советский Союзда безнең бер илле Азербайҗан шуңа күчеп бетте. Бу партларның нәрсәсе гыйбарәт, аларның ул тора берсе басып тора торган өстәл, берсе утырып тора торган. Бала бит инде балалар бакчасына килгәндә алар жүгерүгә өйрәнгәннәр. Тик тора алмыйлар. Утыртып куялы 4-5 сәгатькә бер баланы урындыкка. Ул бит инде кан йөрүшеләргә тиеш. Кан йөрмәсә, инде баланың миенә дә кан килмәячәк дигән сүз. Шулай булгач ул аны алҗый тиз, һәм инде белемне алмаячак. Инде менә шу парталар белән без бала 15 минут басып тора, икенчесе утырып тора. 15 минутта алар тордылар, физзарядка сыдылар күзгә, тәнгә и алышып басалар, алышып утыралар. Менә шундый форматта алар ел буена укыячаклар. Инде үзебезгә дә пока нирәк, кызык, ничек барып чыкканы, но инанам, что ул чынлап та барып чыгачак, и ул безгә файдалы булачак. Инде әлбәттә Алла бирсә, шушы безнең тәҗрибә булса, без инде шушыны дәвам итәрбез дибез, 2нче классларда, бәлки инде бүтән мәктәпләрдә дә. Тагын бер проектыбыз бар безнең инде. Команда белем сыйфаты турында уйлыйсың да кайчакта нәрсәләр бар микән дип. Бер кызык мәгълүматкә тап булдым. Гендер классларында белем сыйфаты һәм балаларның сәламәтлеге югарырак икәнне. Мин аны ничек шулай микән дип кызыксына башлаган идем. Инде башта бик зур ниләр булды, уйлаулар булды. Чөнки инде безнең гендер классларны инде ул бүтән төрлерәк аңлыйлар, ләкин инде шулай ата-аналар белән класс сәгатьләренә, класс җыелышларына үзем чыктым. Сөйләшкәндә аңлаштык. Безнең бит гендер класслары ул Россиядә дә булган, ул инде безнең күпчелек даже Татарстанда түгел, күпчелек даже мөселман республикаларында түгел, ул Мәскәү якларында, менә продвинутый дибез бит инде без якларда. Һәм инде чит илдә, Бөекбританияда шундый класслар безнең бик күп. Инде һәм инде бала минем укучыларга очрашканда миңа бер сорау бирделәр. Әфәндиш, нигә сез гендер классы ачмакчы буласыз? Безгә бит рәхәт булмаячак диделәр балалар. Бәйнәтә нәрсә дә рәхәт түгел. Без бит бер-беребез белән сөйләшергә, без белән сөйләшергә өйрәнгән тиеш ди. Әмма әйтәм, сез дәрестә сөйләшә киләсез әллә? Уйланда дәрестә сөйләшергә түгел ди, укырга ди. Мәктәп укыргачтан тәнәфестә сөйләшерсез, укыганда бит укырга кирәк инде дип, шундый форматта. Беренче, менә шушы белем сыйфатын астыру өстендә иде. Икенчесе, мәгълүматлар изләнүләр булган. Гендерлар классында сәламәтлек
төрле ширге караганда, төрле якка караганда нирәк? Озрак. Озрак. Ширләүчеләр азрак. Тын юллары, кан йөрүшләре буенча инде бу чынлап та эшләнгән әйбер. Мәскәүнең 2 мәктәбен сайлаганнар, 2 мәктәбендә шушы берсе гендер классы, берсе гендер түгел. Бер төрле условиялар яшәгәннәр. Менә аннан инде 5-6 елдан соң аларны чагыштырганнар. Чынлап та шушы гендер классларында нервозностьта бик әз булган, түбән булган. Мәсәлән, мәктәпкә килгән нервозность гендер классында ул ел азагында тегеләрнең ел башындагы шикелле генә кала. Малайлар классында урак башак, ничек малайлар инде бер-берсен сугышып, талашып та дибез инде кайчакта шундыйрак әтинеләрдән сүзләр булды. Ләкин берәйберен таз безнең бит хәзер малайларны тәрбияләү өчен кырларында малайлар калмады, егетләр калмады, мәктәптә укытучылар бик әз иратлар. Алар кемне өйрәнергә тиеш? Өйдә кайтсаң, әти яшьтә ул яки ул юк ул. 200-дән артык гаилә бит инде әтисез үсә балалар. Уйлап карагыз, бик зур цифрлар бит. Аның әтисе исән булса да, ул кайдыр Сибирдә эшли, яки бер кайда эшли, җиракта эшли, яки аның кич кайткачында вакыты булмый баласына. Менә шуларны уйлаганнан соң өйдә кем командир? Хатын-кыз кебек. Әни кеше командир. Мәктәпкә барсаң кем командир? Опять же, шу укытучы, хатын-кыз командир. Инде бала уйлый башлый, бу тормышта бит ират булу әйбәт түгел, чөнки алар командирлар түгел. Җегет кеше командир булырга өйрәнгән. Командир булу өчен нишләргә кирәк миңа? Миңа хатын-кызлар шикелле булырга кирәк. Шуннан соң безнең иратларның ни бетә инде нәрсә? Дәрәҗәсе бетә ул вакытта. Менә шу инде аларның класс тексты, җегет кеше булса, ул малайларның аларга аерымлы программа булса, физкультурада аларга икенче төрле кирәк. Һәм инде укытканда да икенче төрле алар белән сөйләшергә кирәк. Аларга дәресләрдә икенче төрле кирәк, әдәплектә икенче төрле кирәк. Ул вакытта безнең нәтиҗә бетерә. 5нче классны бетерде бу ел бәләкәе. Инде без минаны ачалсак, ул эшне башкара алсак, мин кызлар классына бик рәхәтләнеп бирерим. Әнә бу мәктәптә кызларны хатын-кыз укытучылар, егетләрне ир-ат укытучылар гына укытачакмы? Әллә укытучылар составында үзгәреш булмыймы? Укытучылар составында бик үзгәреш булмый. Без класс җитәкчеләрен аның ул җегетләр классына егетләрне куймакчы булабыз. Безнең бит инде яшән бадрын түгел, иратлар әз булайды. Аның бит бөтенесенә дә ират тотыштау бетереп булмый. Шуңа инде менә тәрбия эшендә иратлар ягындара булса, әйбәтрәк булыр дигән идек. Аннан безнең шушы көннәрдә генә аграр көллият исемен үзгәртте. Ул Мөслим политехник уку үзәге статусын алды. Менә бу яңа статус аңа нәрсә бирәчәк? Беренчедән инде без бик алҗабыт дигәндә филиаллар булып йөрергә. Башта Бөгелмәнең филиалы булды, хәзер Сарманның филиалы булды. Филиал булганда ул үзеңнең йөзең юк, үзеңнең җитәкчең юк дигән сүз. Инде һәм инде районга кирәклеген аның Сарман, безнең Мөслимгә кем кирәклеген Сарман белә алмый. Шуңа инде без аны инде зак йөргәннән соң, инандырганнан соң, президентны күргәннән соң без аны яндырдык, үзебезгә кирәк, безгә уку үзәге дип. Ул инде менә Мөслимнең ниндидер корпоратив уку үзәге булырга тиеш дип күрәсез без аны. Ул бөтен укулар шунда булырга тиеш. Укучыларның гына түгел, сурларның кында переподготовкада булырга тиеш. Тормыш бик тиз бара хәзер. Инде кичәге профессия, кайсы профессиялар инде югалып бара көннән-көн. Әле әйтәләр менә бу киләсәк 25нче елга хәтле 20-30 профессия югалачак бөтенләй. Шушындук профориентация үзәге дип ясамакчы идек без аны. Инде ус башланды, ләкин әле чынлап та теге үзебезнеке булмагач бик авыр барды. Без инде инанып та менә безнең хәзер инде сентябрьдән башлап ул эшне ныклап китердибез. Балаларга баргач та мәктәпләргә 11нче класстан сорыйсың, син кая барасың дибез. Алар әйтәләр, белмибез диләр. 11нче класста кая барганны белми. Кем буласың телим дип сорыйсың. Әле без үскәндә әле ничек бәлки булмаса да кем икәнен, кем баласы килгәнен 5 тапкыр үзгәрсә дә ул беләдик без аны. Хәзер аны балалар белмиләр. Ничек уйлыйсың син кая барга? Әни нәрсә әйтә диләр. Үзе сөйләсен иде. Үзе тотып карап эшләп карасын иде. Шуннан соң инде ул билгеле булачак кем булачагын. Инде һәм инде безнең бер проблема бар инде. Безнең интернат мәктәпнең балалары аны интернаттан 9нчы класска хәтлегенә бит инде Шәпиткәчтән укырга китәргә мәҗбүр бүтән районнарга, бүтән шәһәрләргә. Инде аларга инде дә менә шушы лицензия алып, аларны да шунда укытуны оештырырга иде безгә. Менә бу уку йорты нинди һөнәрләр тәкъдим итәчәк? Шул һөнәрләр калачакмы? Тракторчы, машинист, повар, кондитер?
Биртип ябыштыручы. Быелга шул ук һөнәрләр, чөнки безнең лицензия аласы бар һәм аттестация аласы бар. Аннан әлбәттә без күрәбез инде электриклар кирәк безгә күп, автомеханиклар күп кирәк безнең, бәлки безнең зоотехниклар җитми. Аның күз алдында торган профессорлар күп инде алар. Академия земледелия алар басында ясарга дип уйлап торайк. Рамил Хәбишев тәкъдим инде ул. Бик әйбәт тәкъдим саныйм, чөнки безнең балалар ничектә бара әле, балаларга түгел, зурлар да җирләште белмиләр. Инде яңа технологиялар эшли беләләр, алар эшли беләләрдер, бәлки көрәк белән. Яки хәзер инде заманга китте, яңа технологиялар эшли белмибез без. Һәм инде менә алар басында Академия земледелия бөтен республикада, Россиядән бәлки үзебезнекеләрне инде яңа төрле. Рафаэль Тимофеевич, бүген балалар җәйге каникулларда, менә аларның яллары ничек үтә? Алар ял итеп кенә калмыйлар, эштә дә йөрүчеләр бар дип беләбез. Әлбәттә, безнең инде бәләкәйләр җал итә. Алар инде җал итәр безнең мәктәп яны лагерьларында җал итәләр. Анасын хәзер эш лагерьлары башланды безнең. Инде безнең Наратаста лагере бар. Эшкә килгәндә безнең инде Мәшгульлек үзәге аша. Мәшгульлек үзәгенә бирелгән квота бар. Аның белән эшлибез, ләкин әле аның белән туктап калмыйбыз. Балалар менә күп күрәм, алар инде шу мәшгульлек үзәге булмаса да, әти-әнисенә фирмаларда булышалар, үзләренең мини фермаларында бар, өйдә булышалар. Кайсылары ниндидер магазинда эшли, үзенең магазинда эшли. Бик әйбәт пример күрсәтте безгә Карамал авыл җирлеге. Ул инде елда үзенә ярдәмчегә балалар ала. Быел да менә 10 укучыны безнең үзенә эшкә алды. Каникуллар имен үтсен без Рафаэль Тимофеевич, яңа уку елы зуррак, тагын да яңа, тагын да күбрәк уңышлар алып килсен. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бездә кунакта район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Тимофеевич Демидов булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Икенең 19 елның 8 сентября 6 чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар. Татарстанда яшәүче һәркемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. 2019 елның 8 сентябрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар була. Теркәлү урыныннан тыш, хәзер булу урыны буенча да тавыш бирергә мөмкин. Моның өчен гариза язарга һәм үзегезгә уңайлы сайлау участогын сайларга кирәк. 24 июльдән 4 сентябрьгә кадәр гаризаны теләсә кайсы территориаль сайлау комиссиясына, күп функцияле үзәккә яки дәүләт хезмәтләре сайтына бирергә мөмкин. 28 августтан гаризаны теләсә кайсы участок сайлау комиссиясендә кабул итәләр. Өлгермәдегезме? 5 сентябрьдән 7-сенә кадәр теркәлү урыны буенча участок сайлау комиссиясендә махсус гариза тутыра аласыз. Тулырак мәгълүмат 8-800-77-2019 телефон аша яки Татарстан үзәк сайлау комиссиясе сайтында. Кайда сайларга икәнен сайлап ал. Тетя Галь, буква А есть, значит аналог. Все, скоро отключат. Пора на цифру. Тамара Павловна, на почте покупаете приставку, а подключает волонтер. И вот вам 20 каналов бесплатно. Коля, а ты новый купил? Поздравляю. Но там пультом само все настроится. Записал телефон? Или на сайт Егорки зайдите. Смотри цифру.рф. Так, кажется, всех подключила. Переходим на цифру всей страной. Узнайте больше на сайте смотрицифру.рф или по телефону горячей линии.